Әйтер иде кеше. Шаулы мәктәп коридорларында, Курчак театры залларында, урамдағы яки күршедәге шуар битле малай алларында, ширәмләргә әйтер иртә язда, бала чагым, кайт беразга. Әйтер, төсе киткән иске хатларына, альбомдағы сыры фотоларға, китеп барган поезд артларыннан, яшьлектәге самим хаталарга карап әйтер. Әйтер, күккә карап, куяр идем сиңа шундый канат, кайтса яшьлек кабат. Әйтер, яфрак ярган уты бүкәнне, киез ката кигән аягына, кәкре таягына, бая гына юнып куйган утын тукмагына текәлер дә, бик җитәрлек миндә дөнья малы, эшләремә күрә бардыр таным. Һәркемгә дә булмай һәйкәл, шөһрәт, булса иде җир, бераз кыдырат. Әйтер иде, бишегеннән каберенә кадәр барып җиткәч, әйтер иде карап, исән булса, әгәр дөнья берәүгә түгел харам, нинди бәхетле син тере адәм. Карап торсаң иде сиңа бераз, капка төбендәге эскәмиядән.
Җандай сөеп биргән әни. Бүген гаиләбезнең иң олы кешесе булып мин калдым. Кызганыч, аш өстәле янында тезелешеп утырган 8 кешедән инде әтиебез, әниебез, олы апабыз Флора, абыебыз Марсель, энем Альберт дөнья куйдылар. Булдырылган шәһәдә һәм горур яшәделәр. Айдар энемне алып кайткан көнне хәтерләүчеләрдән мин генә исән сау. Яңа 1954 ел башы. Гадәттәгечә ял көнне барыбыз да өстәл янында. Әниебезнең алдында әле 1 яшькә тулмаган сеңлебез Сәрия 2 кулы белән тотып печенье суыра. Өстәл башында әтиебез. Аның һәр вакыт үз урыны, үз тәлинкәсе, үз кашыгы булды. Сеңлебез матурларның матуры инде менә. Алдарак китеп шунысын да әйтим әле. Әнием кызларның өчесенә дә исемне әтиегез үзе кушты дип әйтә торган иде. Елмаеп һәм сокланып сеңлебезгә карап утырганнан соң, әтиебез әниемә «Миңа да бер малай алып кайтып бир инде» диде. Аның сүзен җирләп, әниемә карап, без балалар елмаешып баш кактык. Олы апабыз Флора бу елларда Арча педагогия училищесында укый. Һәр елны көзге бакча эшләре беткәч, озын караңгы кичләрдә унлы лампа яктысында апайым безгә тын гына, тыныч тавыш белән китап укый иде. Бу кызны әниебез йөкле. Апайым язучы Фатих Хөснинең сайланма әсәрләрен укый. Бер кичне «Йөзек кашы» дигән әсәрне укып бетереп китапны япканда, әтиебез «Малай туса Айдар, кыз бала туса Вәзия исемен кушарбыз» диде. 1955 елның гыйнвар ае карлы да, бик салкын да булды. 30 гыйнвар көнне әтием ат җигеп, әниемне җылы туннарга төреп чана түренә утыртты да, Арча районы хастаханәсенә алып китте. Әтиемнең кайтканын түземсезлек белән көтәбез. Кем булар? Ул вакытларда үзе караулар юк, әбиләр генә чамалап кем буласын әйткә килә иде. Менә ишек ачылып китте. Өйгә иң беренче ак булып ургылып суык керде. Кечкенә чакта шул ак болытка чумып уйный идек. Хәзер үзебезне олы саныйбыз, туелып торабыз. Ни дигәндә бездән соң 2 кечкенә бар бит әле. Аннан соң ак бәскә төренеп әтиебез килде. Һәм без сорап өлгергәнче Айдар улыбыз туды диде. Үзе теләп сорап алган малай тугач, аның шатлыгы эченә сыймый. Без дә сикерешәбез, сөенечтән кул чәбәклибез. Инде әнием белән Айдар энебезнең кайтуын зарыгып көтәбез. Әниемне бала белән Арчадан алып кайткан көнне өйдә бәйрәм булды. Мишкә җылы итеп ягылды, идәннәр сап-сары итеп юылды, казанда тукмачлы кайнар аш пеште, самавыр күңелле итеп кайнап утыра, мунча кереп килә.
кішкіне түгелмей. Жерге тыйылмаслык дәрәҗәдә җиңел түгелмей. Бала чагында кішкіне идем, җиңел идем, бушлык кебек идем. Тормыш бушлыкка ыргылган һава төсле миңа бәрелде. Зур басым белән каршыма килде дә килде. Ак чәчәккә күмелгән бәрәңге бакчасы булып тормыш миңа килде. Елга ярында чалбарымны чәйнәп торган ала бозау булып тормыш миңа килде. Кесәмдә тиен дә юк чакта кибеткә кайткан яңа костюм булып тормыш миңа килде. Завод гудоклары, хезмәт хакы, мәҗлесләр, җырлар булып тормыш миңа килде. Әнкә хатындагы юллар булып. Дөнья сыймый, минем генә башка сыя торган уйлар булып тормыш миңа тулды. Хәзер мин йөк тияргә машинада барам. Юл мәшәкатьләреннән бераз тапланган булсам да, мин үз кеше. Мин дә бәлиләрен ак биләүгә тәреп үстергән аналар авылына барам. Җир әйләнеп эзләремне чорный үзенә. Бер кирәк чыгар. Тасма. Сама.
Исәнме, кадерләнем? Минем болай узак кайтмый торуымның хикмәте шунда ки, сессия бара бит. Менә 3 имтиханымны бирдем. Алар шактый гына уңышлы булды. 2 5-ле, 1 4-ле алдым. Инде соңгысы калды. Анысын 9-ында бирәм. Бусы җырда. Тазалык бик дан түгел. Шуңа бераз куркып торам. Җырлаганда комачаулык итмәсен дип инде. Менә шундый хәлләр әнием. Имтиханнар тәмамлану белән кайтып киләм, Алла боерса. Үзеңнең тормышларың ничек соң, әнием? Хәер инде, җавап язып тормассың. Үзем кайтам бит. Бу мин опера классында. Улым Айдар. 6 июнь 1980 ел. Бүген улым сине бик сагынып, иртәнге чәйне эчкәндә, төпчек улым мине онытты дип елап та алган идем. Ярый әле хатын килеп бераз хәл кертте. Улым, фотоны бер карасам, әтиеңнең егет чагы дип тоям. Икенче карасам, балам кино артистлары кебек дим. Әниегез, 9 июнь 1980 ел. Саумы, әнкәй, шикәрің шәйің бармы? Дигәнсең. Апа белә, энекәш, язалармы? Дигәнсең. Хатыгызны еш, балам. Шикәрем бар, балым бар. Тик балымның тәме юк. Yanında yok balalar. Siz kaytargan istelinin işte gül közüge kebek. Korkup kalam şumarda yüzümne yalgız görep. Jaysız buldu ol ister, aşyavlık şuva anda. Кайтып чык әле, балам, бер вакытың булганда. Шул истәлне чыланга чыгарып куйык әле. Кертик. Әткән, ясаган фанер истәлне.
Yillardan men saflık talab etdim. Bulutlardan oqlik siradim. Haqlik izlab, poklik izlab yerda tiranaydi mang'ay siralarim. Ko'nglime qayg'u sag'ish tushsa, oq shashaklar yerda izladim. Ufuklarga qarab keta turg'ach, sag'ishlarga mandim ko'zlarim. Oqlik izlab g'imir etgangami, oq bo'ldi shiga chashlarim. Şadlığımni jilga sevib yerdim, tik qayg'imni yerga shashmadim. Bundan ari ko'zni ko'kka tibab, bo'sh xiyollar bilan yurmaman. Mening baxt tik meniki bo'lar. To'xtamasın gana yuragim. Siz rahmet.
Рәхмәт. Әтием бала чагымда да хәрәкәтчән булды. Хәзер дә җитезлеген югалтмады. Кызым, 20 минут кына ятып торам да, эшкә керешәм дип ишекләрне ябып, бүлмәгә кереп китсә дә, әнием белән аның 10 минуттан килеп чыгачагын, җиң сызганып эшкә керешәчәген белә идек. Әтием вакытның кадерен белә. Гомеренең бер генә мизгелен дә заяга уздырмый торган кеше. Бу яктан да ул безгә үрнәк булды. Айгөл Фәйзрахманова. Аша кызым, сиңа бу. Кичкенәдән үк әнием, туганнар миңа синең белән әтиең арасында ниндидер бер аерым бәйләнеш бар. Әтиең гастрольгә китә, син авырыйсың. Әтиеңнең кәефе юк, синең дә кәефең булмый диләр иде. Мин аны үзем дә тоям. Икебез дә нечкә күңелле, музыкага гашыйк, икебез дә музыкант, иҗат дигәндә җаныбызны биреп эшли торганнардан. Әтием миңа 5 яшьлек чагымда пианино алып бирде. Ул инструментны көткәннәрем. Беренче мәртәбә үзе инструментны ачып, миңа клавиатурада до нотасын күрсәтте. Шуннан башланды инде уртак музыка юлыбыз. Консерватория каршындагы музыка мәктәбенә йөрүләр, елый-елый өйдә пианино янында сәгатьләр буе дәрес әзерләүләр, җырлар өйрәнү. Әтием Зәңгәркүлне җырлатырга ярата иде. Үзе баянда уйнар иде, ә без аңа кушылып җырлыйбыз. Тавышыбызны магнитофонга яздырганнары да булды.
Gözlerim şumalı Aynı balıklar kaplasa Doğarsın iken yıllarına Синде шулай сагына калсам, карама җилләренә. Yer bulup gider neresi Nastılı yüreğime Синде шулай сагына калсам, карама җилләренә. Yer bulup gider neresi Nastılı yüreğime Ola kızım şuradan o mina eş ılık buna gitti Kichkina kızım Aygül әлігі mina bir ılık buna gitti Alilerinin haminin iki kardeş bir taraf Şimdi şulay sana Karama jillerine Yer bulup gider Nastılı yüreğime Şimdi şulay sana kalsam Karama jillerine Yer bulup gider Nastılı yüreğime Nastılı yüreğime Nastılı yüreğime Şiirlerden gitken koşular sıran Ak bulutlar ayıraqqa Uz-üzümni tıyıp kınatıram Uçar idim minde şul yakqa Ak bulutni yoldaş eder idim Hallerimde ağlasa Şul bulutlar bilen gider idim Tuğan üstten jirler kalmasa Şul bulutlar bilen gider idim Tuğan üstten jirler kalmasa Başışımda ak bulutlar yüze Yağmur miken, elle kar miken Şanlı yaralavşı bu dünyada Şanlı davalavşı var miken Ak bulutunu yoldaş eder idim
Жирler қалмаса Dünya kurgan appalar, şile pakşivan appalar, sırrı şikken appalar. Yükke şaşak şivanlar, rak yollar appalar, aklı yüzler geldiyle savlı balık paylar. Yükke şaşak şivanlar, rak yollar appalar, aklı yüzler geldiyle savlı balık paylar. Kimnedir onağı küte, kimnedir uluk küte, yükke şeşegin tansıklap şayışır kışlar jilde. Nigidir bilmeklik balkı kıyafet üzerinde, saklı kişi ömrüne ul yaşavının bizerinde. Yükke şeşegin şiganlar, ak yollar appalar, aklı yüzler geldiyle savlı balık paydalar. Yükke şeşegin şiganlar, ak yollar appalar, aklı yüzler geldiyle savlı balık paydalar. Yükke şaşak şiganlar, ak yollar appalar, aklı yüzler geldiyle savlı balık paydalar. Yükke şaşak şiganlar, ak yollar appalar, aklı yüzler geldiyle savlı balık paydalar. Yükke şaşak şiganlar, ak yollar appalar, aklı yüzler geldiyle savlı balık paydalar. Rahmetim. Туған яқ дегенде көз алдымда йыртыбызның бір тәрәзәсі. Урам яққа қарай тұрған. Ашылмалысы, зәңгәр рамалысы. Малай шақтамнан көп мұбақтым, ıfıqlardan izlәп, алы батырларның жәуләсі. Хәтерімдә бір мәктәптән қайтып, парлы пиялаға күрше қызы исемен яздым. Матур итеп. Қаушый, қаушый. Шақты еллар өткәш, ул тәрәзәдә минем үшін иң зур әни, дәу әнинең соңғы тапқыр езін көрдім. Пиялаға ябашы, фикус гүл янында ұзатып қалды мен кеткенде. Yüzü sarı яфрак кебек иде. Хәзер ул йорт күптән юк инде. Тәрәзәдә сабыйча хыялы шикелле күптән шәлпәрәмә килгәндер. Торган сайын һаман ешерак күз алдымда
шул бер тәрәзә. Зәңгәр күк фонында. Тургайлар катында да. Диңгез тыманнары ішінде дә, қырларда. Рәшәләр үстендә дә. Һаман да шул туган йортның тәрәзәсе. Урам якка карый торганы, ачылмалысы, зәңгәр рамласы.